Узган төндә квадроциклда менә шушы кайын агачына бәрелеп 3 кешенең гомере өзелгән. Рульдәге һәм пассажир урындыгындагы 37 яшьлек иратлар шунда ук һәлак була. 17 яшьлек егетне исә хастаханәгә алып китәләр. Ул да исән калмый. Һәлакәт урынында исә әле һаманда квадроциклның ниндидер детальләре, аяк киемнәре ята, якыннары чәчәкләр куйганнар. Авария Биектау районының Шигали авылында була. Монда яшәүчеләр сүзләренә караганда, квадроциклны йөртүче тизлекне киметү өчен куелган каршылыкны узганда идарәне югалта. Агачка килеп бәреләләр. Бу чыннан да шулай булганмы? Моны әле ачыкларга кирәк. Водитель 1986 года рождения. 1986 елгы машина йөртүче дәүләт номерлары булмаган транспорт белән идарә итә. Бу да юл кагыйдәләрен бузуга керә. Ул тизлекне арттырган, шуңа күрә юлдан тайпылып агачка бәрелгән. Рульдәге иратның квадроцикл йөртү таныклыгы булмаган. Хәрәкәт вакытында аның аякмы-юкмы икәнлеге дә әлегә билгесез. Жалко, он был добрый человек. Яхшы кеше идем, изге күңеллем. Ул мондагы пляжның хуҗасы, безне катамаранда йөртә идем. Бик кызганыч әлбәттә. Хәзер 3 кешенең үлеме буенча тикшерү комитеты юл йөрү һәм транспорт чарасыннан файдалану кагыйдәләрен бозу маддәсе буенча җинаять эше кузгаткан. По факту аварии организовано доследствие. Якынча мәгълүматлар буенча 36 яшьлек квадроцикл йөртүче идарәне югалтып, юл читенә чыгып уча. Тикшерү эшләре башланды, аны район прокуратурасы контрольдә тотачак. Исегезгә төшерәбез, 1 ел элек июнь айында Югары Ослан районының Ключище авылында мондый һәлакәт булган иде инде. Анда 11 яшьлек кыз үлде, 2 яшь ярымлык бала һәм аларның әниләре исә тән җәрәхәтләре алдылар. Квадроциклны исерткеч эчемлек кулланган 53 яшьлек хатыны йөрткән. Тизлек зур була, идарәне югалтып сарайга барып бәрелә. Аны 5 елда 5 айга шартлыча ирегеннән мәхрүм иттеләр. Индилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйдинов, Яңа Гасыр каналы.